Иске Кулатка районы Яңа Терешка авылында туып үскән. Хәзерге вакытта Сызрань шәһәрендә яшәүче Дамир Маратович Шакиров хөрмәтенә тапшыруда берничә музыкаль котлавыбыз яңгыраячак. Бүген ул үзенең 25 яшьлек юбилеен каршылый. Һәм сезне, кадерле Дамир Маратович, истәлекле яшьлек бәйрәмегез белән чын күңелдән, беренчеләрдән булып, әниегез Гөлфия Адельшевны тәбрик итә һәм иң якты, иң җылы теләкләрен ирештерә. Минем сөекле улым кечкенәдән үк ярдәмчел, эш сөючән, тәүфыйклы булып үсте. Урта мәктәпне соңыннан Иске Кулатка механика технология техникумын тәмамлагач, армия сафларына китте. Пенза шәһәре, аннары Екатеринбургта хәрби хезмәтен башкарды. Хәзерге вакытта улым үзем белән Сызрань шәһәрендә яши һәм тимер юллар тармагында хезмәт итә. Бүгенге матур бәйрәм көнендә кадерле улыма бар игелекләре, олыларны хөрмәт итә белүе, кешеләргә карата кеше күңелле, игътибарлы булуы өчен тик рәхмәтләр генә әйтеп, саулык, сәламәтлек, уңышлы хезмәт итүен телим. Гаиләсендә тынычлык тантана итсен. Яраткан киленем Раилә белән бары бәхеткә күмелеп кенә яшәсеннәр. Сөеклем, күңелеңә җыйган яхшылыклар, изгелекләр булып кайтсыннар. Туар таңнар алып килсен сиңа сәламәтлек, бәхет, шатлыклар. Урау һәм бормалы юлларда адашмый барырлык көч табып, яшисең сынатмый бу җирдә, язмышны иярләп, юл ярып. Гомернең таулары бик биек, үр яулый, бары тик торышкан. Гел шулай елмайып һәм көлеп, яшә син тәм табып тормыштан. Дөньядагы һәрбер яхшылыктан өлеш чыксын сиңа мул гына. Без телибез сиңа ак бәхетләр, шатлыкларга илткән юл гына. Өмет йолдызларың балкып янсын, ерак йөрсен синнән сагышлар. Мулдан булсын синең өлешеңә язмыш язган бәхет, шатлыклар. Гомереңнең гүзәл мизгелләрен бизәп торсын күркәм эшләрең. Бәйрәмеңә бүләк итеп сиңа без юллыйбыз йөрәк хисләрен. Дамир, бүген сезгә бәйрәм котлауларын, шушындый эшкерсез теләкләрне әниегез Гөлфия Адельшевна юллый. Ул сезне бик ярата, һәрбер эшегездә тик уңышлар юлдаш булуын тели. Һәм әлбәттә, бүгенге бәйрәм көнегездә музыкаль бүләкләрен дә сезгә багышлый. Тик сезнең өчен генә бүген Салават Фәтхетдинов җырлый. Күңелемдәге теләкләрне гөлләргә күреп йөрәм. Гөлгә күмеп бүген сине кадерлем минем диям. Туган көнең белән котлап җырлар язам бүләккә. Сине гүзәлем, гүзәлкәем, матур бүген бигрәк тә. Бәхетле булып кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, баранды да югалма. Бәхетле булып кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, баранды да югалма. Арама агым суларга яшьлегеңне сызганып, утырма туган көндә яшьләрең ышыланып. Исен җилләр назлап сине, баш исеннәр каеннар, сайрар кошлар каен саен, синдә йыла сайраплар. Бәхетле булып кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, баранды да югалма. Бәхетле бул, кайгы күрмә,
Sağdışlarga uralma, tuğan günün yaklı bulsun, varangıda yoğalma. Barınızda kutlayın. Dua günleriniz olsun, barınızda. Sen sağ olun. Güdüller gibi sarılanma, kışlar gibi ağarma, şeyler gibi yağımla bul, ömürde bağla nazlarga. Gelir bakıt, bir güdürüp, şadlığında küp olur. Aziz elken bulak gitken, inzur bulak şul bulur. Bəxtli bulup faydı görme, sağdışlarga uralma, tuğan günün yaklı bulsun, varangıda yoğalma. Bəxtli bulup faydı görme, sağdışlarga uralma, tuğan günün yaklı bulsun, varangıda yoğalma. Tuğan günün yaklı bulsun, varangıda yoğalma. Varangıda yoğalma. Damir Maratovich Shakirovni motor 25 yoshlik yubileyi bilan ati anisi simon bek yaqin bo'lgan qadrli kishilari abisi Xalida Ismailovna, babasi Adil Shagilmanovich Ahmetovlar, opasi Alfiya, turmush ittashi Rivo, bolalari Albina ham Olmos Aliyevlar Sızrın shaharidan obisi Ilgiz oilasi bilan qutlaylar. Yozmish deganlari turli kishiga turli sinovlar qo'yar. Mana endi bizning bolamizni da yozmish o'zicha sinadi. Lekin haligi sinov orqali Alloh taolo bizga eng ulug' bo'lagi biz Damirimizni berdi. G'aylada 2 qizimiz, 1 o'g'limiz bo'lsa, onig'imiz Damirni da biz abi babasi ati anisi simon o'stirdik. Birgina og'irlik ta ketirmadi oltin timamiz bizga. Bola shaqtanoq bek sabr, bek tiynoq edi. Ni qushqoningni o'tab, bir so'zga da qarshi kelmisha o'sdi. Babasi bilan biz uni shul qadar o'lib yaratamiz. Bug'ingisi kunda u endi ulg'ayib, o'zi g'ayla qirib yashay boshladi. Kelinimiz Roila da bek oqilli o'g'il qizi. Onun da ali ko'pdan tug'ilgina tug'an kuni bo'lib o'zdi. İkisi de olar, ko'zinga quyosh simon bek jili kishilar. Shunga ikisini birga qutlab, bir tilaklarimizni yetkazib kelar. Balaqaylar, turmush ul bek qatlovli zot. Og'irliklarni, sinovlarni berishga mumkin. Lekin siz gil birga bo'lib, yaqinlaringiz borin unutmisha yashagiz. Borisida jengib shiga olirsiz Alloh tilasa. Biz gil sizning yanashada bo'lirmiz. G'aziz ulimiz bizning, ko'z nurimiz. Xiyol qanotlaringni toldirmay, saylagan ishingga to'g'ri qolib, seyilib yasha. Olg'a tabada bizga sening har odimingga siqlanib, sening bilan g'ururlanib yasharga yozsin. Halal jifiting bilan tegizlikda, qayg'u hasratga yo'liqmisha, yaqinlaringizning hurmatini ko'rib, ularning o'ng'ishlariga shodlanib yasharga yozsin. Olda seni uli yo'llar keta, baxtlarga dilar yo'l urov. Shashaklarga qirov tushsa, uzar. Nomusinga tiymasin qirov. Og'ash ovmi tomiri teran ketsa, kishi buyuk ko'rkam ish bilan. Yasha qadrli biz, niqli salomatlik, yashav dardi, sunimas ko'sh bilan. Oshiq ko'ngilli Damirimiz, qutlu bo'lsin sening yubileying, o'ng'ish sendan birda ketmasin. Turmush yilg'alari toshib oqsin, baxt shishmalari ketmasin. Mana shunday jili, ili muhabbat bilan sug'arilgan tilaklarni sizga Damir, sevgili abi babog'iz ham opa-obularingiz yetkiralar.
Аларның теләкләре тормышка ашсын иде. Бәйрәм көне генә түгел, бар гомерегездә бәхет, шатлыкта үтсен. Алдагы җырыбыз сезнең туган көнегезне тагын да матурлап җибәрсен иде. Kütüplerle alasın, şotlanıplar kalasın. Tileklerinin beylemin, tuğan günün beyremin. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tilekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tilekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Yaktı hiç günelinde, beyram tuğan gününde. Dost tuğan yakınların, kutluy seni ul günde. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tilekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tilekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Şatlanıp yaşa elle, yaşanda yaşna elle. Jırla biyip көңіл aşık, көңілнің şun demelle. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tilekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tilekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Tort! Kütüplerle alasın, şoplanıplar kalasın. Tileklerinin beylemin, tuğan günün beyremin. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tilekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tilekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Bəxtli kiləşəklər. Яраткан тормыш иптәше Дамир Маратович Шакировка үзенең җылы теләкләрен хатыны Раилә дә тапшыруыбыз аркылы җиткерергә булды. Сөйгән ярым, саф хисләр, бер-беребезгә карата ихтирам, ярату белән көн арты көннәрнең ничек узып китүләрендә сизмибез. Мин бәхетле бала, бәхетле хатын, бәхетле килен. Үсмер чакта канатланып, күз алдыма китергән матур хыялларымның чынга ашуына, тәүге хисләребезне саклап, матур яшәүебезгә ихлас сөенәм һәм горурланам, кадерлем. Бәхет үзе шушы түгелмени, ә ул бәхетне миңа бирүче син, сөеклем. Кулга кул тотышып, һаман атлыйбыз олы юлдан. Ходай язган ул ярым син, тик минем өчен туган. Үкенмәдем иң беренче сине сөям диюгә, мәхәббәттән нурлар сипкән күзләреңне сөюгә. Күк йөзеңне кояш гел яктыртсын, ал чәчәкләр үссен юлыңда. Җаныкаем, синең яратуың, изгелегең миңа маяк булды барыр юлымда. Юбилей көнең белән сөеклем, көләш булсын йөзләрең, бакчадагы гөлләр кебек ямьле үтсен көннәрең. Шатлыкларның телим иң зурысын, бәхетләрнең иң алысын, куанычның көтмәгәндә генә килә торганнарын нурлысын. Дамир, хатының Раилә бүген сиңа күңеленең бар җылысын, таңнарның иң нурлысын,
Җырларның да иң матурын бүләк итә. Синең өчен Султаным дигән матур җыр яңгырый. Бергәләп тыңлыйк аны. Yanımdan ötüp gitsen de kağılasın canıma. Bir kuruda eylendin sin hislerimnin yazına. Ekiyette min qunaqda, sen yanda bulğan çaqda. Mingde bir kişi ittirip gili alam bu haqda. Canım canım canım, vaçam padişahım. Sen benim, ben senim, yine mi yüreğimnin sultanı. Canım canım canım, sultan hey sultanım. Ömürge birge bulayıq deyip Xudaydan sırağanım. Табышмақтай bu мәхәббәт, күн сайын bir шишелеш. Мин яратам сине, жаным, ничек бар шундый килеш.